Үзләрегенә белгән Билге бар аларның, әнә шундый билге бу. мин дә күреп калдым. Бер дә җиңел түгелдер чын фикси булулар. Кирәк бик күпне белергә, кирәк алтын куллар. Кирәк бик күпне белергә, кирәк алтын куллар. Кирәк бик күпне белергә, Кирәк алтын куллар. Тап. Димдимыч, син нәрсә? Телевизор карыйсың? Кубызыңны оныткансың. Мин үземнең шәүләмә карап утырам. Автосуретемне ясыйм мин. Автосурет булгач, автомобиль куя. Автосурет машинага бәйле сүз түгел. Ул үз-үзеңне ясау дигән сүз. Үзеңне? Синең мускулларың шушы баһадирныкы кебекмени? Менә карап нинди мускул икәнен белеп буламыни? Бар әле, кымачаулама рәссамга. Димдимыч, топ! Менә. Сырт тизрәк! Тагын да начаррак. Нишләргә? Әнисей монда булса! Гади пычракны щетка белән чистартырга яки юарга мөмкин. Ләкин ансат кына җиңеп булмаслык таплар да була. Җиләк-җимеш тапларына башта кайнар су салырга кирәк. Кан табын киресенчә кайнар су белән юарга ярамый. Буяу яки күгәрек тапларын шулай ук бетереп була. Әмма махсус сыйыклык белән генә. Тагын әле аны куллана белүче әти-әни яки өлкәннәр ярдәме кирәк. Мин әнисейдән башка да аңладым. Дәфтәрдәге топны син ничек бетерәсең? Бузгыч белән. Ләкин бу дәфтәр түгел бит. Булса соң, әйдә сынап карыйк. Хәзер инде топ 3 төскә керде. Топтым! Штрих белән буярга кирәк аны. Штрих белән? Файдасыз. Аңлашылды. Безгә су кирәк. Кер юу машинасында әйбәтрәк түгелме? Юк, окны бүтән төсләр белән бутарга ярамый. Синең монда әллә ничә төс. Алайса бәлки су күбрәк кирәктер. Куй инде тагын. Тагын идеялар бармы? Бәлки без нәрсәнедер дөрес эшләмәгәнбездер. Берсе дә дөрес түгел. Махсус тап бетергеч кулланырга кирәк иде. Нәрсәгә тап бетергеч? Каралы симгә, ничек матур! Алар бит күлмәкне үзләре юри буяган. Шпуля, симканың иң якын әхирәте. Аның буе әти-пузныкы кадәр диярлек. Сыйныфта да ул иң озыны. Җитмәсә, бик күңелле. Барысынан да котырак көлә. Кылкы шундый аның. Кызык та, эчкерсез дә. Шпуля бөтенесе белән дус. Барысына булыша, дуслаштыра белә. Дөрес, аның мине бәләкәйгә санавы миңа ошап бетми. Чөнки ул үзе куркак. Бер үрмә күч күрсә, каты чыга. Имеш-мимешләр, йолдызләмәләргә ышанса да, гомумән алганда ул әйбәт кыз. Шпуля бик ышанучан. Теләсә нәрсәгә ышануы мөмкин. Шуңа аны алдавы да бик җиңел. Ләкин үзе бер дә үпкәләми. Шпуля бит ул. Сез бит юри эшләдегез. Әйе. Син нәрсә? Син теге табышында әлегә шәгәле. Тагын ясыйсыңмы? Ләкми. Әни рөхсәт итте. Бу күлмәкне пешератсаң да ярый диде. Алайса, нигә чистартып йөрдек? Әле менә монда да топ кирәк. Тегендә дә, монда да, тагы менә монда.
Рәсем ясауның бу төре абстракционизм дип атала. Монда сызыклар, таплар күп. Кемнең нәрсә күрәсе килә, шуны күрә. Мин күрәм. Әнә йомры икмәк тәгәрәп бара. Әтегендә Димдимыч икеле алып мәктәптән кайта. Димдимыч, бу нинди афәт? Ә монысы нәрсә? Бу рәсемнең шундый төре. Абстракционизм. Кызык, беләсеңме, монда нидер бар. Миңа шый, ә сиңа? Миңа да. Мультипликацион фильм халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кем нәрсә ул фиксиләр?